Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Таҗлы вирусқа каршы вакцинация ясатучылар саны арта. Җитәкчеләр үрнәк күрсәтә. Меридан халык бию төркеме котлаулар кабул итә. Иртәгәдән йолдызлар талантлар үстерә. Рамазан ае башланды. Һәрбер мусульман кешесе ураза тотарга бурычлы. Ул ислам диненең 3нче баганасы. Рамазан аеның үзенчәлекләре хакында безнең иҗат төркеменә Әлмәт шәһәре һәм районы имам мөхтәсибе Фәхим хәзрәт Әхмәтҗанов сөйләде. Тулырак киләсе материалда. Мөселманнар өчен изге ай Рамазан аена кердек. 12 апрель көнне кичлән таравих намазы укылды. 13 апрель иртән сәхәр ашалды. Хөрмәтле әлмәтлеләр, һәрберегезне инде шушы матур изге айыбыз белән, Рамазан айы белән котлыйм. Бүген безнең Рамазан айыбызның беренче көне. Кичә инде бөтен мәчетләребездә зур улы гыйбадәт, таравих намазлары башланып китте. Һәм бүген сәхәр ашап иртә белән һәрберебез Рамазан айының уразасына кирдек. Бу инде безнең өчен фарыз ураза. Тотырга тиешле булган уразабыз инде. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә һәрберегезгә ярдәм бирсен, саулык, сәламәтлегегезне бирсен. Ураза ул якты көн буена ашамыйча, эчмичә якынлык кылудан, әшәке сүзләрдән һәм гамәлләрдән тыелып тору. Сәхәр ашау таң ата башлаганнан башлана. Бу вакыт ничек исәпләнәлесен Фәхим хәзрәт сөйләде. Таң атканчы ашап, сәхәр ашап тәмамларга кирәк. Таң атканчы. Аны инде кемдер үзе карап тикшереп җыри ала, менә кашан таң ата икән диеп инде. Әмма ләкин бүген шундый җайлы бар расписание. Мәсәлән, безнең приложениедә бар диния назараты безнең бар приложениесе. Анда да институтларга биреп расчетлар эшләделәр. Ничәдә таң җәйлә башлый, ничәдә ашап бетерергә дигән бүгенге көндә шундый расчетлар ясалды. Инде ул ничәнче ел тәҗрибәләнеп килә бүгенге көндә. Хәзерге вакытта инде бүген мәсәлән 2дә 13тә иде ул. 2дә 13кә кадәр димәк ашауны тәмамлап, ниятләп башлыйсы була инде. Һәм бүген сәгать 7нче яртыга кадәр 18дә 30га кадәр дәвам итәчәк. Кояш байыганчы инде. Ураза бөек Аллаһ ризалыгы өчен генә тотыла. Ябыгу дәвалану максатыннан тоту дөрес булмас. Ягъни күңелдә Аллаһ ризалыгы өчен тоту максаты, нияте булырга тиеш. Кайбер кешеләр уразаны айның башында, уртасында, ахырында 3 көн тота. Мондый уразаның кабул булу-булмавы күпләрне кызыксындыра. Ярыймы дигән сорауга әйе ярый. Беренчедә моны шуны аңларга кирәк. Бер генә көн ураза тотсагыз да Аллаһ каршында барыбер кабул була һәм бер көнлек уразагыз өстегездән төшә. Менә шуны кабул иттегез шушылай иттереп. 2 көн тота аласыз икән, 2 көн тотыгыз. 10 көн тота аласыз икән, 10 көн тотыгыз. Җитәр ки, тотыгыз. Ул барыбер, мәсәлән, Аллаһ Тәгаләгә Рамазан аенда 30 көн буе ураза тоту, ну бер ай буе дип әйтгәндә, көн төрле ниләрдән килә. Булырга мөмкин, мәсәлән, 30 көн 30 адым якын аерга. Була бер генә адым якын аерга, әмма барсы да дөрес кабул була. Җитәр ки, тотыгыз. Аның да файдасы булачак сезгә Аллаһ каршында. Аллаһ Тәгалә аның да сезгә барыбер әҗерен, савабын бирәчәк Алла бирсә. Инде бу сорауга бераз гына теге мәзәкрәк иттереп җавап бирәсе килә инде. Тәмамлау нияте белән башында 10 көн ураза тотасыз, уртасында 10 көн һәм ахырында да бер 10 көн тотасыз да, шуның белән расчет булы тәмам була. 14 апрель көнне иртәнге 2 тулып 6 минутта сәхәрне тәмамларга кирәк. Ифтар 18 сәгать 33 минутта булачак. Асу Амирова, Дамир Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә таҗлы вирусқа каршы вакцинация дәвам итә. Кичә коронавирус инфекциясеннән прививканы Татнефть компаниясының профсоюз комитеты рәисе Гомәр Яруллин ясады. COVID-19-га каршы вакцина ясарга теләүчеләр көндән-көн арта. Зур даирәдәге җитәкчеләр безнең илдә ясалган вакцинага ышанычларын күрсәтеп, журналистлар каршында вакцина ясатырга курыкмыйлар. Татнефть компаниясының профсоюзлар комитеты рәисе Гомәр Яруллин шундый батыр кешеләрнең берсе. Вакцинага килү гади эшкә әйләнде. Без аны үзебез кабул итәбез, шулай кирәк, табигатьтә шулай дип. Һәм бу вакцинага без гриппка каршы вакцина алуга күнегеп беттек. Организм аны сизми дә, ну нидә яклый, гарантия белән бирә. Менә бу вакцина шулай ук безне таза ки саклап эшкә эшләрлек итеп безнең сәламәтлекне бирелеп, отдача белән эшләргә мөмкинлек бирә торган бирә дип уйлыйм һәм шулай хис итәм. Моңанчы менә
бір ел элек чирләп алгач, инде хәзер әле организмда антитела бар. Шулда анда карамастан врачлар каршы түгел, без шундый карар кабул иттек үзебезгә бүген вакцинаны кабул итәргә, аннан менә положенный срогы үткәч, тагы бер кат кабатларга. Күпләрнең бу вакцинага ни өчен ышанычсызлык белән каравын аңламыйм ди Гомәр әфәнде. Алар узган ел гаиләләре белән авырып ала, хәлләре җиңел булмый, шуңа күрә кабат авырганчы вакцина ясау кулайрак ди ул. 140 мең профсоюз әгъзасы бар. Менә мин бүген үзем шушы эшкә бардым һәм вакцинаны кабул иттем. Һәрбер профсоюз әгъзасына миңа ышанган кешеләргә мин тәкъдим итәм. Бу начарлык калып бармый. Русча әйткәндә хуже не будет. Табиблар авыруларсыз иммунитет булдырырга теләсәң вакцинация сатырга киңәш итә. Яңа коронавирус инфекциясе катлаулы формада үтә ала, аны йоктырдан бер дә иммунитетләштерелмәгән. Бигрәк тә хроник чирләре булган кешеләр, шул исәптән йөрәк кан тамырлары системасы авырулары булганнар, сулыш органнары, артык тән авырлыгы һәм шәкәр чире белән авыручыларга вакцинация итү хәерле дип белгечләр. Яңа коронавирус инфекциясына вакцинация бушлай һәм ирекле. Аны 2 этапта ясыйлар. 2 компонентны кертү арасында төгәл 21 көн узарга тиеш. Вакцинация ясала 2 этапта ясала. Беренчесе бүген пациентның хәле әйбәт булса, давлениесе әйбәт булса, температурасы, тамагын карыйбыз, кызармаган микән, сатурациясын карыйбыз, әйбәт микән, 97-98 булса, бик әйбәт була. Әлмәт шәһәрендә таҗлы вируска каршы прививканы Әлмәт үзәк районы хастаханәсендә, 3-нче поликлиникада һәм Татнефть медик-санитар частендә ясатырга була. Моның өчен үзегезнең участок табибына мөрәҗәгать итәргә, яисә экраннардагы телефоннар буенча шалтыратып язылырга кирәк. Алсу Амирова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлап һәм Луч Әлмәт телекомпаниясенең 30 еллык юбилее уңаеннан Луч телеканалы Туган телем, анам теле дип исемләнгән шигырь конкурсы игълан итә. Ул Нефтьбаш каласының яшь укучылары арасында бара. Катнашу өчен сез үзегезнең туган телегездә язылган яраткан шагыйрегезнең шигырен яки үзегез иҗат иткән шигырьләрне укыйсыз да Instagram битләрендә үз сәхифәгездә видео итеп урнаштырасыз. Видео астында туган тел 30 лет учу хэштегы куярга һәм безнең рәсми аккаунтны билгеләп үтәргә кирәк. Катнашу өчен 14 яшькә кадәрге балалар чакырыла. Конкурсны үткәрү вакытында сезнең Instagram битегез ачык булырга тиеш. 10 апрель көнне Фәрит Яруллин исемендәге Әлмәт музыка коллеҗендә яшь музыкантлар өчен Йолдызлар иртәгә республика иҗат программасы лауреатлары гала концерты узды. Аңа кадәр программа Чаллы, Түбән Кама, Бөгелмә шәһәрләрендә булды. Әлмәтлеләр өчен әлеге концертның ни дәрәҗәдә мөһим һәм файдалы булуына без дә инандык. Россиянең һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе республиканың халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Рөстәм Абязов музыка мәктәпләре педагоглары белән бергә балалар өчен тыңлауларны ел саен үткәрә. Аның нәтиҗәләре буенча гала-концерт программасы формалаша. Анда яшь пианистлар, скрипкачылар, флейтистлар, вокалчылар һәм башкалар катнаша. Соңрак яшь талантлар метр җитәкчелегендәге La Primavera Казан камера оркестры белән бергә чыгыш ясый. Я сам езжу по республике. Мин республика буенча үзем йөрим һәм заявка бирүчеләрне тыңлыйм. Кайча көнне 100-120 кеше тыңларга туры килә. Барыбер баланың сәләтле икәненә шәхсән инанырга тырышам. Шулай ук нинди әсәр сайланган булуы да мөһим. Кайвакыт мәсәлән, балалар бер дәрәҗәдә талантлы булырга мөмкин. Берсе классика әсәрен, икенчесе креатив материал ала икән, мин креатив башкаручыны сайлыйм. Гала-концертта Әлмәт музыка коллеҗы студентлары, Әлмәтнең балалар музыка мәктәпләре укучылары, Ознакай, Баулы, Зәй һәм Җәлдән сәнгать уку йортларында белем алучылар һәм аларның укытучылары, Grand Beat вокаль остаханәсе, Звонки голоса студиясе, Лира җыр театры вәкилләре катнашты. Проект яшь музыкантларга һәм педагогларга ярдәм итәргә, аларга музыка өлкәсендә үсәргә, камилләшергә һәм җиңүләргә ирешергә этәргеч бирә. Шуңа да оркестр белән бергә чыгыш ясау мөмкинлеге өчен яшь музыкантлар ихлас рәхмәтле. Бездә башта трио иде. Аннан бездән бер кеше китте. Шуңа күрә безнең хәзер квартет. Без шул квартет белән бер ел гына җырлыйбыз. Шуңа күрә ул безгә бик җиңел түгел иде. Без яңадан
Без яңа состав белән җырлый башладык. Миңа бик ошады. Без 4-нче курста укыйбыз, хоровой дирижер отделениесында. Без күп конкурсларда катнашканыбыз бар. Бәлки бүген безнең беренче чыгыш булды шундый олы оркестр белән. Безнең өчен бу чыгыш бик мөһим булды. Без бик шат. Иртәгәдән Йолдызлар программасында катнашучылар «Синяя птица», «Лучше всех», «Добрая волна» телевизион проектларында, «Дельфи» уеннарында катнаштылар. Араларында яңа исемнәр фонды, Владимир Спиваковның халыкара хәйрия фонды стипендиатлары бар. Шулай ук өметле талантлар Татарстанның музыка колледжларына укырга керергә тәкъдим ителәләр. Иртәгәдән Йолдызлар республика программасында катнашучыларның финал концерты 14 майда Казанның Сәйдәшев исемендәге концертлар залында узачак. Шушы көннәрдә Мериданс халык бию ансамбле үзенең 10 еллык юбилеен билгеләп үтте. Шәһәребездә генә түгел, республика һәм ил күләмендә дә танылырга өлгергән дәрәҗәле ансамбль ул. Нинди биюләрен тамашачы үз итте һәм аларның уңыш сере нидә? Тулырак Фирая Юнусова репортажында. Бу Казанның риваят татар төрки этникасы һәм һөнәрчелеге ансамбле. Алар да Мериданс кебек үк 10 ел элек оеша. Махсус кунаклар чыгышы белән тамашаның башланып китүе дә очраклы түгел. Мериданс та риваят ансамбльдә тамашачыны шаккаттыра белә. Бик шатбыз. Ни өчен дигәндә, чөнки менә без карыйбыз, чыннан да Меридан коллективы искитмәле коллектив, бию коллективы. Чыннан да менә безнең республикабызның, безнең татарларның йөзе дип әйтергә була. Мериданс Йолдызлар бию дигәнне аңлата. 10 ел элек Әлмәт политехник техникумы студенты Илнур Аглиуллина оештырган ансамбль кыска гына вакыт эчендә зур үрләр яулый. Йөзләгән шәһәр һәм республика конкурслары лауреаты, ил күләм фестивальләр җиңүчесе алар. Биредә бүген 160 кеше бию серләренә өйрәнә, яратып, теләп йөрибез ди биючеләр. Күбесе өчен бию тормыш мәктәбе. Бию ул дәрт, көч, ул бию татар биюенә менә карасак, ул бит безнең борын заманнан ук килгән. Шуңа күрә без бүгенге көндә үк ул татар биюләрен, барлык халык биюләрен үзебезнең коллективның репертуарында сакларга тырышабыз. Мериданс бию ансамблен юбилее белән котларга каян гына килмәгәннәр. Мәсәлән, Гүзәл Рәхмәтуллина 4 ел биюгә йөргән, ансамбль җитәкчесе көчле, һәр чыгышын зур тамашага әйләндерә белә ди ул. Аларга бик зур уңышлар телим. Киләчәгендә бары тик зур җиңүләр, ныклы сәламәтлек һәм илһам телим, уңышлар телим, балаларның шулай профессиональ үсешләрен телим, сәламәтлек, бик яхшы теләкләр генә. Кызлар сәхнәне дер селкетте. Ансамбльнең юбилей концерты чын мәгънәсендә биючеләрнең тырышлыгын һәм хезмәт нәтиҗәсен күрсәтте. Тынлы оркестр, җанлы тавыш белән үрелеп барган бәйрәмдә район башлыгы Тимур Ногманов, Татнефть хәйрия фонды кунаклары да бар иде. Коллективка ирешкән уңышлары, балаларны бию серләренә өйрәткән өчен ансамбль җитәкчесе Илнур Аглиуллинга рәхмәт хаты тапшырдылар. Илнур Ульфатович Аглиуллин, художественный руководитель ансамбля народного танца «Мериданс». Минем өчен Мериданс инде ул минем, әлбәттә инде минем гаиләм. Мин иртән торам Мериданс белән, ятам Мериданс белән. Көне-төне минем уйларым Мериданс кына белән. Әнә шулай ди ансамбль җитәкчесе, идеялы, заманча карашлы, тыңгы белмәс мондый җитәкче белән бу ансамбльнең тагында югарырак баскычларга ирешүенә шик юк. Уңышлар аларга. Фирая Юнусова, Илдар Гыймаев, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Узган еллар спорт чараларына бай булды. Шул ук Азнакайның Боз сараенда хоккей сезоны белән саубуллаштылар. Тулырак Илмира Шарифуллина репортажында. Бүген Азнакай шәһәр мәдәният йортында Нәүрүз гүзәле 2021 исеме астында бәйге уздырыла. Әлеге бәйгегә шәһәребезнең, районыбызның иң уңган, иң булган, иң шибәр 11 гүзәл кызы катнаша. Әйдәгез әле, аларның үзләре белән дә танышып китик әле.
Мин инде Сәпәй мәдәният йортында эшлим, сәнгать җитәкчесе булып. Бу бәйгегә бик теләп катнашам. Көндәшләрем дә бик көчлеләр, матурлар, зыялылар, затлылар. Күп конкурсларда да катнаштым, воспитатель года, балалар белән татар малаенда. Һәм үзем дә бик катнашырга яратам. Тормыш ул зур диңгез. Балаларымда туган телгә, милләтебезгә, аның гореф-гадәтләренә мәхәббәт уяту минем изге бурычым. Бәйгедә районыбызның иң уңган, булган, хезмәт сөючән зирәк тапкыр 11 гүзәле катнашты. Әлеге чарага 35 яшькә кадәр булган хатын-кызлар катнаша ала иде. Бәйге барышында гүзәл затлар иҗади яктан, интеллект, тапкырлык, кул эшләре, ашарга пешерү буенча сынаулар үтте. Азнакаебызда бүген әкияти матур бәйрәм булды. Соңыннан бәйге нәтиҗәләре буенча төрле номинацияләрдә җиңүчеләр билгеләнде. Нәүрүз гүзәле 2021 җиңүчесе итеп Гөлсия Ленар кызы Талипова танылды. Бәйгедә катнашучы барлык гүзәл затларга да бүләкләр һәм чәчәк бәйләмнәре тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Узган еллар спорт чараларына бай булды. Шул ук Азнакайның Боз сараенда хоккей сезоны белән саубулаштылар. Тулырак Илмира Шәрифуллина репортажында. Узган ялларда Азнакай шәһәре Боз сараенда 2013 елда туган малайлардан җыйналган командалар арасында хоккей буенча турнир булып узды. Әлеге турнирда барлыгы 6 команда катнашты. Ярчаллы шәһәреннән 2 команда, Әлмәт шәһәреннән, Бөгелмәдән, Биектау һәм Ижевский шәһәрләреннән. Боз сараеның хоккей аренасы җанатарлар тавышыннан тынмады. Һәр команда хоккейчылары курыкмыйча һөҗүмгә атылды. Җиңү өчен үз-үзен аямыйча көрәште. Нәтиҗәдә Ижевскидан килгән Умка командасы җиңү яулады. Әлмәтнең Нефтяник командасы 2нче урынга лаек булды. Ярчаллының 1нче командасы 3нче урынны алды. Сезон ябылуга багышланган турнир командаларны котлау, бүләкләр тапшыру белән тәмамланды. На этом турнире наша команда... Безнең команда 2нче урынны алды. Мин бүген иң көчле состав белән килмәдем. Барлык лидерлар да өйдә калды. Яхшырак та уйный алган булыр идек диясем килә. Малайлар барсы да шат, риза. Мондый турнирлар сезонга 3-4 тапкыр үткәрелә. Алдагы турнир 23-25 апрельләрдә узачак. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөтен дөнья сәламәтлекне саклау көне уңаеннан Азнакайда ГТО нормаларын тапшырдылар. Каланың Шатыртау арена спорт сараенда сәламәт яшәү рәвешен алып баручылар көч сынашты. Фестивальдә Мәлбәгыш авыл советы, финанс бюджет палатасы, шәһәр башкарма комитетыннан һәм башка муниципаль хезмәткәрләр актив катнаштылар. Катнашучылар арасында Азнакай муниципаль районы башкарма комитет җитәкчесе Шамсетдинов Айдар Халәфетдинов чыгыш ясады. Хатын-кызлар һәм ир-атлар 4 төр буенча норма тапшырырга тиеш булдылар. Спорт идарәсе җитәкчесе Миннеханов Рафис Фават улы Азнакайлыларның спортта һәр даим алдынгы булуларын искәртеп үтте. Катнашучыларга уңышлар теләде. Эти соревнования мы проводим практически каждый день. Позавчера мы провели среди спортивных школ, завтра семейные эстафеты. Хочется привлекать побольше населения. Школы мы начали проводить. В каждой школе по 90 человек приходит по графику. По результатам прошлого и позапрошлого года Азнакайский район занимает первое место. Вот поэтому все возможности есть. Всем желаю удачи, чтобы все люди занимались спортом, не болели. Удачи, спасибо. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, монтажер Илдар Гыймаев, сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.